кайда диеп сорама, хушлашмый гына китәм. Әгәр яратып яшәсәң, синнән китәр идемме? Йөрәгемне сөюеңнән мәхрүм итәр идемме? Эзләмә, көтмә дә яныңа, башка килмәм. Син минем йөрәк җимешем, бәгырь кисәгем димәм. Син минем йөрәк җимешем, бәгырь кисәгем димәм. Әгәр яратып яшәсәң, синнән китәр идемме? Йөрәгемне сөюеңнән мәхрүм итәр идемме? Әгәр яратып яшәсәң, синнән китәр идемме? Йөрәгемне сөюеңнән мәхрүм итәр идемме? Сәлам. Син әле генә минем янымнан үтеп киттең. Мине дә үзең белән алып китә алмассың икән?